إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Галәмнәрне юктан бар кылып, җин һәм кешеләрне аңа гыйбадәт кылсыннар өчен яралтучы, бу дөньяга китерүче, һәр вакыт, һәр даим тәрбияләп, үзенең нигъмәтләре белән нигъмәтләндерүче, шиксез ризыкларын биреп торучы Аллаһ Раббыбызга гына барча мактаулар лаеклы. Һәм шаһадат китерәм, Мухаммад Абдуллаһ улы, аның соңгы илчесе һәм дә пәйгамбәре саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва асхаби. Аллаһ Раббыбыз үз рәхмәте белән безләрне бу дөньяда ялгыз калдырмады. Һәм безгә бу дөнья бәхетенә ирешү өчен һәм ахирәттә дә хәерле тормышка ирешү өчен дин иңдерде. Һәм бу диндә Аллаһ Раббыбыз Адәм баласының барча тормыш өлешләрен аңлатып китте. Иң элек әлбәттә ул аңлатты, Адәм баласы Аллаһка карата нинди мөгамәләдә булырга тиеш икәнлеген. Аллаһның хакларын үтәве турында. Һәм шулай Аллаһ Раббыбыз Адәм баласы икенче кеше белән аралашканда, бергә яши торган кешеләр белән, дуслар белән, кардәшләр белән нинди элемтәдә булырга тиеш икәнлеген Аллаһ Раббыбыз аңлатып китте. Шулай Тәүбә сүрәсенең 71-нче аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Вал-муъминуна вал-муъминат ба'духум әүлияу ба'д." Мөэминнәр һәм мөэминәләр алар үз ара дус һәм ярдәмчеләр дип әйтә. Мөэмин һәм мөэминәләр кемнәр алар дип әйтә Аллаһ Раббыбыз? Үз ара дус һәм ярдәмче, әүлия. Ягъни алар бер-берсенә һәр вакыт, һәр даим ярдәм итеп торалар, булышып торалар. Һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үз тормышы белән, үз үрнәге белән күрсәтте, нинди булырга тиеш мөселман кеше, нинди булырга тиеш ул дуслык һәм ярдәм итү, һәм башкаларны кайгырту. Һәм анда безгә һич шиксез иң күркәм үрнәк. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira." Кыямәт көненә һәм кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәтенә өмет иткән кешеләр өчен Аллаһның илчесендә сезнең өчен иң күркәм үрнәк булды дип әйтә. Без барыбыз да кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәтен өмет итәбез. Без беребез дә Аллаһның газабы астында, Аллаһның ачуы астында булырга теләмибез. Без Аллаһның рәхмәтенә омтылабыз. Кыямәт көнендә гөнаһларыбызның ярылыкалуын һәм кичерелүен өмет итәбез. Ул вакытта ди Аллаһ Раббыбыз сезгә Аллаһның илчесендә иң күркәм үрнәк иде ди. Ягъни шул Аллаһның илчесе сирасы белән, сөннәте белән яшәгез, ул ничек яшәде, шулай яшәргә тырышыгыз. Һәм кыямәт көнендә сез кайгырмассыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның тормышыннан ничек булырга тиеш ул дуслык, һәм ничек булырга тиеш ул ярдәм итү бер-береңә, һәм ничек булырга тиеш ул бер-береңне кызгану турында кайбер мисалларны әйтеп китәсе килгән иде бүгенге хутбамда. Иң элек пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ал-муъмину лил-муъмини кал-буньян яшудду бa'духу бa'да." Мөэмин икенче мөэмин өчен ди бина кебек. Алар бер-берсен торгызып торалар. Мөэминнәр алар бина кебек ди. Бер-берсен торгызып торалар.
Берсе ялгыш кыйгайса, аны икенчесе тота шундук. Аңа авырга бирми. Икенче хадистә әйтә: "Мәсәлул муъминина фи заваддихим ва тарахумихим ва та'атуфихим, мәсәлул джасади, иза иштака минху удвун тада'a лаху саирул джасади бис-сахри вал хумма." Муъминнәр ди бер-бирләрен яратуда, бер-бирләренә мәрхәмәтлек күрсәтүдә, һәм бер-бирләрен кызгануда һәм ярдәм итүдә алар бер тән кебек. Әгәр дә шушы тәннең бер өлеше ширләсә, хасталанса, бөтен тән ди йокламыйча һәм кызып, ягъни температурасы күтәрелеп кайгыра дип әйтә. Берәр кеше ширләп китсә, хасталанса, тәненең берәр өлешендә ниндидер инфекция, воспаление китсә, кешенең тән кызулыгы күтәрелә, температурасы күтәрелә, ягъни бөтен тән кайгыра. Бер урын гына авыртынмы? Юк, бөтен тән авыртына башлый. Һәм шулай да мөселманнар дип әйтә Аллаһның илчесе. Һәм үз тормышында ул һәр вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөэминнәр өчен, мөселманнар өчен, кардәшләре өчен кайгыра торган булган иде. Иң элек дин гамәлләреннән генә дә. Шулай мисал китергә мөмкин без. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Лаула ан ашуққа ала уммати ла амартухум бис-сиваки инда кулли ссала." Әгәр дә минем өммәтемә авырлык килүдән курыкмасам, һәр намаз алдыннан тешләрен сивак белән чистартырга кушар идем дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безләрнең һәр намаз алдыннан тешләребезне чистартуны ярата, теләгән. Ләкин аны боермады, безгә авырлык килүдән куркып. Мөселманнарны кызганып, башка кешеләр турында кайгырды. Икенче вакыйга шулай ук хаҗ гамәлен алыйк. Хаҗда булган кешеләр белә, булмаганнарда ишетеп белә, Кәбатулланың бер пишмагында кара таш урнашкан. Һәм сөннәттән булып тора шушы кара ташны сыпырып яисә үбеп китү. Әгәр дә мөмкинчелек булса. Ләкин анда һәр вакыт үтеп булмый. Һәм кешеләргә шунда кирип зыян китермим дип, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ерактан кулын күтәреп кенә шушы ташка җиткәндә, кулын күтәреп ишарә кыла торган булган. Ул гына түгел, Умар ибн аль-Хаттабка китерелә бер хадистә, Умар ибн аль-Хаттабка әйтә: "Син көчле кеше ди. Син таза көчле ир ди. Һәм анда барып кешеләргә зыян китермә ди. Анда барып син кешеләрне, зәгыйфләрне, мискиннәргә зыян китерергә мөмкинсең. Шуңа күрә кешеләргә зыян китермә" дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни кара ташны үбү, сыпыру ул сөннәт гамәл. Ләкин әгәр дә шушы сөннәт гамәлне эшләвең синең башка кешеләргә зыян китерә икән, ул вакытта аны калдыру тиешле дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Чөнки мөселманнарның хакын саклау ул фарыз. Кара ташны үбү ул сөннәт. Һәм без фарыз гамәлне сөннәт гамәлгә өстен куярга тиешлебез. Шулай ук Рамазан аендагы таравих намазлары турында. Без таравих намазларын укыйбыз, ләкин белмәскә мөмкин без аларның ничек дингә керүләре, диндә мәшруъ булулары тарихын. Рамазан ае җиткәч, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям чыга да кешеләр белән мәчеттә намаз укый. Төнге намазны укырга баса мәчеттә. Аның артыннан да кешеләр ияреп басалар. Беренче көн була. Икенче төнне шулай ук чыга, мәчеткә намаз укый башлый, аның артыннан шулай кешеләр ияреп намаз укыйлар. Өченче төнне дә шулай. Дүртенче төнне чыкмый. Чыкмый дүртенче төнне. Иртәнге намазга гына килә. Һәм шуннан соң кешеләргә борылып әйтә: "Лам ямнa'ni min al-khuruj ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum." Мин ди бу төнне сезнең янга чыкмадым ди. Сезгә шушы таравих намазы фарыз булыр дип куркудан гына дип әйтә. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу очракта да үз дин кардәшләрен кайгырта. Аларга фарыз булыр. Ягъни фарыз дигән сүз, әгәр дә фарыз булса таравих намазы, аны укымаган кеше гынахлы булыр иде. Бу бик авырлык китерер иде кешеләргә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөселманнар турында кайгыра. Үз кардәшләре, үз дин кардәшләре турында кайгыра һәм аларны кызгана. Һәм шул сәбәптән мин чыкмадым дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу безнең дин гамәлләрендә генә түгел. Бу безнең үз ара мөгамәлә кылганда да.
яшьләр, балаларга карата Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәр вакыт мөлаим йөзле иде. Аларны елмаеп каршы ала иде. Аларга сәлам бирә иде. Аларның башларын сыпыра иде. Ятимнәрнең башларын сыпыру ул калбне йомшарта дигән хадис тә безнең килә. Алуларга карата да ихтирам күрсәтә иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай безнең китерелә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям инде Мәккәгә әйләнеп кайтканнан соң, Мәккә ачу елында, инде озак ел Мәдинәдә яшәп, мөселманнар саны артып, алар кире Мәккәгә кайталар һәм Аллаһ Раббыбыз аларга Мәккәне ача. Шушы Мәккәгә кергәчтән Абу Бакр радиллаһу анһу үз әтисен алып килә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына. Әтисе ул вакытта карт була инде, чәчләре дә агарган була. Һәм Абу Бакр аны алып килә. Һәм шунда Аллаһның илчесе нәрсә дип әйтә? Хәллә таракта шейха фи бейтиһи хәтта куна ана атиһи фиһи. Нигә син карт кешене өендә калдырмадың, хәтта мин аның янына килер идем ди. Нигә син карт кешене өендә калдырмадың ди, мин аның янына үзем килер идем дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайгырта шул карт кешене. Аның булай да башка эшләре дә күп, яңа да Мәккә ачылган. Ләкин аңа карамастан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кайгырта. Һәрбер кешене ул кайгырта торган булган. Кызгана торган булган. Моңа мисаллар бик күп җәмәгать. Әйтик, бер бәдәви кешесе, шул кешесе мәчеткә кирип, инде ул белми бер нәрсәдә. Мәчеткә кергәндә бу бер пишмакта хаҗәтен үти башлады. Шул вакытта сахабалар моны күргәчтән тизрәк турып, моны эләктереп алып, инде кирәген бирмәкчеләр иде. Аллаһның илчесе нәрсә дип әйтә? Калдырыгыз ди аны. Калдырыгыз аны ди. Үз эшен битерсен дип әйтә. Ул шушы кеше өчен кайгыра шулай ук. Ягъни аны хәзер бүлсәләр үз эшеннән аңа сәламәтлегенә дә зыян китерергә мөмкин. Аның күңеле диннән кайтырга мөмкин. Һәм инде үз эшен битергәчтән Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям аңа динне аңлата. Дингә дәгъват кылып китә. Икенче бер мисал инде Хандак сугышы. Бөек Хандак сугышы билгеле бер Хиҗри ел буенча 5нче елны була бу вакыйга. Мәккәдән 10 меңлек гаскәр җыелышып, мөшрикләр бергә җыелышып, Мәдинәгә таба юнәләләр, инде мөселманнарны битерер нияте белән. Шул вакыт Сәлман әл-Фариси исемле сахаби әйтә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә саллаллаһу алейхи ва саллям әйдә шикыр казыйк ди. Роф русча әйткәндә. Сакланыр өчен шулардан. Һәм шундый карарга киләләр шикыр казырга. Һәм бу шикыр казу вакыты бик авыр була мөселманнар өчен. Ачлык вакыты, ризык та юк, эшергә дә юк. Кешеләр шул хайван майын бер орлыклар белән бутап ашый торган булганнар. Бу тәне ризык булмаган. Һәм кайберләре ачлыктан интегеп ашказаннарында таш бәйләп куя торган булганнар. Әзрәк ашказанның авыртуын басу өчен. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям шулай интеккән. Һәм аның интеккәнен күргәчтән Җабир ибн Абдуллаһ исемле сахаби өенә кайта да һәм бердән бер калган кәҗә баласын һәм әз генә калган онны алып хатынына ашарга пешерергә куша. Шушы кәҗәсен шала да һәм әз генә инде ипи дә шулай ризык ясыйлар да пешерәләр дә. Һәм Җабир ибн Абдуллаһ яшерен генә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә дә әйтә: "Эй Аллаһның илчесе, анда 2-3 кешелек ризык бар ди. 2-3 кешелек ризык бар, әзерләдем, әйдә барыйк." Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә эшли? Ул бөтен кешеләргә әйтә: "Эй җәмәгать, Җабир ибн Абдуллаһ безгә ризык әзерләгән, әйдәгез шунда барыйк" ди. Шундан соң Җабир аптырап кала. Куркып китә, ничек инде без хәзер бу йөзләгән кешеләрне ашатык дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый авыр хәлдә дә, аш булган хәлдә дә башкалар турында кайгырта. Үзе барып шунда ашамый юк, башкаларны үзе белән алып бара, башкаларны чакыра. Һәм Аллаһ Раббыбыз аңа бәрәкәт бирә шушы ризыкта. Һәрбер килгән кешегә ризык җитә. Һәм шушы кыйссада үзенең мөгъҗизасын Аллаһ Раббыбыз иңдерә. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәднең саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтенә ияреп, сахабалар да шулай эшлиләр иде. Бер генә мисал китерик, Мәккәдән мөселманнар үз йортларыннан качып Мәдинәгә күченеп китәләр. Чөнки Мәккәдә яшәрлек түгел иде.
Аларны мөшрикләр газаплыйлар иде, интектерәләр иде. Алар инде түзә алмагач, алар Мәдинәгә күчтеләр. Һәм Аллаһ Раббыбыз аларга Мәдинәгә күчүне рөхсәт итә. Шит шәһәрдән киләләр. Йортлары юк, кайберләрнең ашарга ризыклары юк, маллары юк, киемнәре дә юк, кашып киткәннәр. Бу кашкыннар, беженцы булалар. Рус әйтсәк. Һәм шунда Мәдинәдәге мөселманнар аларны ничек каршы алалар? Мәдинәдәге мөселманнар аларга иң күркәм мөгамәләдә булалар. Хәтта кайберләре икенче шул килгән сахабәгә, Мәккәдән килгән кешегә әйтәләр иде: "Әйдә, менә минем 2 хатыным бар. Берсен айырам, ал икенчесен", дип әйтә торган булган. "Менә минем шул кадәр байлыгым бар, менә бүләм, яртысын ал үзеңә", дип әйтә торган булганнар. Җәмәгать гаҗәеп. Бу кеше үз кардәше өчен хәтта сөекле хатынын да аерга риза булган. Үзенең туплаган еллар буе туплаган, хәзерләгән малын да улаңа бүлеп бирергә риза булган. Чөнки менә бу дөреслектә хакыйкый дуслык һәм әл-вилая, бер-береңә ярдәм итү һәм дуслык булып тора. Һәм һичшиксез бу дуслык һәм бу ярдәм итү бушка булмый. Юкка чыкмый. Нәрсә генә без эшләмәсәк, ул безгә кире кайта. Һәм шулай Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бөек бер хадистә әйтеп китә безгә. Берәр кеше ди, мөселман авыр хәлдә булганда аңа ярдәмен күрсәтә икән ди, Аллаһ аңа бу дөньяда һәм ахирәттә шушы аңа килгән авырлыклардан аңа җиңеллек бирәчәк дип әйтә. Мөселман кардәшең авырлыкта булганда син аңа ярдәм иттең икән, Аллаһ Раббың сиңа бу дөньяда һәм ахирәттә дә ярдәмен күрсәтәчәк. Әгәр дә син мөселман кардәшеңә авыр хәлдә җиңел әйтсәң, бурычлары булдымы аның, син бурычларын түләргә булышасың. Нинди генә очрак булмасын, Аллаһ Раббыбыз сиңа кыямәт көнендә җиңел әйтәчәк дип әйтә. Кем мөселман кешенең гөнаһын каплый яшерә? Ягъни мөселман кеше инде гөнаһ эшләде, һәм аны башкаларның белүен теләми, ул аның өчен ояла, һәм син аны белдең. Әгәр дә син аны яшерәсең икән, башкаларга әйтмисең, ул вакытта Аллаһ Раббыбыз синең шушы гөнаһың, синең кыямәт көндә гөнаһларыңны яшерәчәк, башкаларга күрсәтмәячәк. Һәм хадиснең икенче өлешендә әйтә: "Валлаһу фи аунил абди ма кана ал-абду фи ауни ахиhi". Аллаһ ди, үз кулына ярдәм итүне ташламас, ул кул үз кардәшенә ярдәм итүне ташлаганча дип әйтә. Аллаһ сиңа ярдәм итүне ташламас, үз ярдәменнән сине ташламас, әгәр дә син үз кардәшеңне ярдәмеңнән ташламасаң дип әйтә. Ягъни кайчан син әле кайгырасың кардәшләрең өчен, борчыласың алар өчен, ярдәмеңне күрсәтәсең, Аллаһ Раббың синең өчен дә сиңа да ярдәмен сала. Һәм шулай бер хадисләрнең берсендә хадис кудси безнең китерелә. Кыямәт көнендә бер кеше килер ди. Һәм аңа Аллаһ әйтәчәк: "Әй минем кулым ди. Әй минем кулым, мин ширләгән идем, нигә син минем яныма килмәдең?" дип әйтә. Һәм бу кеше аптырап сорый: "Ничек инде син ширлисең? Ничек инде мин синең яныңа килим? Син бит галәмнәрнең Раббысы" ди. Һәм шуны: "Әйе, ничек Аллаһ ширләргә мөмкин түгел?" Һәм ул кеше, һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Син ишетмәдеңме? Минем кардәшем минем кулым ширләп ята иде" ди. "Минем кулым ширләп ята иде, һәм син аның янына бармадың" ди. Шуннан соң әйтә: "Әй кулым ди, мин аш идем ди, син нигә мине ашатмадың" ди. Һәм кеше әйтә: "Ничек инде мин сине ашатым? Син бит галәмнәрнең Раббысы". Һәм шуннан соң Аллаһ әйтә: "Менә минем кулым синнән килеп ризык сораган иде, минем кулым аш иде, һәм син аны ашатмадың" дип әйтә. Әгәр дә син аны ашатсаң, шушы әҗерне хәзер күрер идең ди. Әҗер савапны хәзер алыр идең дип әйтә. Һәм шулай әйтә: "Әй кулым ди, мин сусаган идем, син миңа су бирмәдең. Әй Аллаһ, ничек соң мин сиңа су бирим? Син бит галәмнәрнең Раббысы, синең кулыңда бөтен мөлкәт". Ул әйтә: "Менә минем кулым сусаган иде, синнән су сорап килгән иде, син аңа бирмәдең. Аны кайгыртмадың. Әгәр дә син аны кайгырткан булсаң, әҗер савабын минем янымда күргән булыр идең" дип әйтә. Һичшиксез җәмәгать,
бу изгелекләр алар юкка чыкмый. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә әйтә: "Ва анфиқу фи сабилиллаһи ва ла тулқу би айдикум иля тахлукати ва ахсину, инналлаһа юхиббул мухсинин." Аллаһ юлында инфак кылыгыз, малларыгызны сарыф итегез, һәм үзегезне һәлакәткә илтмәгез үз куллыгыз белән. Һәм изгелек кылыгыз. Аллаһ изгелек кылучыларны ярата дип әйтә. Изгелек кылыгыз дип Аллаһ әмер итә. Аллаһ изгелек кылучыларны ярата ди. Юкка гына да җәмәгать әйтмәгәннәр, әгәр дә сиңа кешеләрнең әһәмият белдерүен теләсәң, үзең аларга әһәмият белдер дип әйтә. Сине яратуларын телисең икән, син кешеләр өчен кайгыр. Шулай әйтәләр, кешеләрне кайгырткан үзе өчен кайгырмасын дип тә юкка гына әйтмәгәннәр җәмәгать. Булар барысы да безнең хадисләрдән һәм аятлардан чыгып әйтелгән сүзләр. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أما بعد. Инде Аллаһның рәхмәте белән җәмәгать Рамазан аеның 3тән 1 өлеше үтеп тә китте. Һәм бу Рамазан ае безнең өчен зур сынау. Белгәнебезчә бу аш тору, сусап тору гына түгел, Рамазан ае ул безнең нәфс белән көрәшү. Нәфс белән көрәшү. Һәм менә монда Рамазан аенда безнең беленә кем икәнлегебез. Без бер-беребезгә карата нинди элемтәдәбез? Без бер-беребезне кайгыртабызмы? Кызганычка каршы җәмәгать, менә бу Рамазан аенда әле 10 көндә генә дә шундый хәлләр күрергә туры килде. Кеше инде кешелек сыйфатын югалта башлый. Гаҗәеп. Кешелек сыйфатын югалта башлый. Хайваннарга әйләнеп китәләр. Ни хәл бу җәмәгать? Әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз менә яңа гына аятлар укыдык, хәдисләр укыдык. Мөселман кеше үзенең кардәше турында кайгыртырга тиеш иң элек. Һәр урында гыйбадәттә генә дә булсын ул. Мәсәлән, нидер гыйбадәт бар? Сөннәт мәсәлән. Син аны әгәр дә үтисең икән кайбер чакта, ул зыян китерергә мөмкин. Син башкаларны кайгыртырга тиешсең. Инде һаман шул әйтик, амин аминне кычкырып әйтү генә мәсьәләсе генә булсын. Күп кенә инде кардәшләр инде әйтелде бит, хәзрәтләр дә әйттеләр. Ләкин һаман кеше инде әйтә ул, ярар әйттең ди, ләкин аның нәтиҗәсе турында кеше уйламый кызганычка каршы. Ул уйламый тәэсире ничек булачак җәмәгатькә. Бу безнең сөннәткә туры килми җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям күпме без монда хәдисләр китердек. Хәтта таравихка чыкмады. Мөселманнарга авырлык килер дип. Мисвакны кулланырга әмер итмәде. Аларга авырлык килер дип. Нинди генә очрак булмасын, нәтиҗәсе турында уйланырга кирәк. Без нинди эш эшләргә мөмкинбез. Ләкин бу эш эшләсәк, безнең азакта аннары нәтиҗәсе нинди булачак? Бәлки сиңа зыяны килмәс, башкаларга нинди тәэсир итәчәк. Бу гыйбадәт кенә түгел. Безнең монда мәчеттә генә дә ифтар булсын, таравих намазлары булсын, намазларга килү булсынмы? Без әлбәттә балаларыбызны алып килергә телибез. Без балаларыбызны мәчеткә йөрергә өйрәтергә телибез. Ләкин монда без уйланыйк, карыйк, минем балам мәчеттә тәртипле утыра аламы? Мәчеттә ул йөгереп, шабып йөрмиме? Намазда укучы кешеләргә ул кымашауламыймы? Без кардәшләребез турында кайгыртабызмы? Алар зарлансыннар инде, ярар. Бабай кычкыра инде, ул булай да дип әйтә. Бу бит җәмәгать эш түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә эшләде Абу Бакр әтисен алып килгәч? Әтиңне нигә өйдә калдырмадың ди, мин аның янына үзем килерим дип әйтә. Без монда җәмәгать кардәшләр турында кайгырырга тиешбез. Әгәр дә мәсәлән балаң тәртип саклый алмый икән, аннары намазда укучыларга ул кымашаулый икән, намазда хушуклык булмый икән, хәтта үзең дә бит балаң артта йөреп, син аның турында кайгырасың. Йыгылмасын, имгәнмәсен, авырттырмасын, елый башлады, син намаз турында у фикерең юк, бөтен уең синең балаң турында. Бу бит бөтен нәрсәне уйлап бетерергә кирәк. Минем эшлисе килә дип кенә эшләнми җәмәгать. Уйлап эшләргә кирәк бөтен әйберне. Үзең турында, җәмәгать турында кайгыртырга кирәк. Инде ифтар мәсьәләсендә генә булсын. 700-дән артык кешегә ифтар әзерләнә. Ярдәм итәргә санаулы кешеләр генә киләләр. Алар да эштә, алар да арый, ләкин аңа карамастан киләләр.
Müslüman kardeşleri için kaygırtalar. Min işlemesem kim işleysin аны deyip. Анда bir cemaat жеңіл iş түгел. Келейік, ярдәм етейік. Ифтарға келебіз екен, ярдәм етергә дә кушык. Юкка гына бит инде мәкаль дә әйтмәгәннәр. Әгәр дә шанада шуырга яратасың икән, шанада да ташырга әле өйрән дип әйтәләр. Любишь на санях кататься, люби и вози, и носить санки. Русча әйткәндә. Ифтарларга яратабыз килергә җәмәгать. Тәмләп ашарга яратабыз, әмма ләкин ярдәм итәргә юк кеше. Гаҗәеп. Ул ифтар утыруда гына да җәмәгать, гаҗәеп хәлләр күрергә туры килә. Әле берәү утырмаган, ашамаган, өстәлдә бер нәрсә дә калмаган. Ул үзенең турында гына кайгыра, ашый да ашый, әле кардәше ашадымы, юкмы, кайгырмы аның турында. Яисә ул үзе ашаган һәм инде капчыкка да тутырып китә башлаган. Гаҗәеп, мондый хәлләрдә күрергә туры килә. Инде ничек мөселман кеше моны эшләр дип уйлыйсың, ләкин күрәсең. Инде күпме, инде хәзер 10 көн буе ифтарда монда кемнәр күрде, сорыйбыз, өстәл каршында тыгызрак утырырга, якынрак утырырга, башта эштән башларга, аннары гына тышка утырырга. Чөнки бит син тышта утырасың икән, аннары эштә урын кала. Мөселман кардәшең, ничек синең аша атлап узырга тиешмени аннары? Анда бәлки ул карт кеше булырга мөмкин. Кайгырык җәмәгать. Кайгырык булар турында уйланыйк. Без бит бер бина кебек булырга тиешбез. Без бит бер гәүдә кебек булырга тиешбез. Инде шушы хадисләрне җәмәгать онытмыйк. Гыйлем алудан иң авыррагы аның белән гамәл кылу. Шулай Абу Дарда радиллаһу анһу исемле бөек сахаби әйткән иде. Минем өчен кыямәт көнендә иң курыккан сорау ди, гыйлемеңне ничек кулландың дигән сорау. Абу Дарда бөек сахаби, шуның турында курка торган булган. Без өйрәнәбез, ишетәбез, тыңлыйбыз. Бер-беребезне кардәш дип йөртәбез, брат дип йөртәбез, ләкин гамәлгә китсә, бөтенләй икенче нәрсә эшлибез. Инде Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля бүгенге көнгә кадәр тоткан уразаларыбызны, укыган намазларыбызны кабуллардан кылса иде. Инде безнең күңелләребездә бер-беребезгә карата кардәшлек, мәхәббәт хисләрен арттырса иде, бер-беребезгә ихтирам күрсәтергә насыйп итсә иде. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين وأذل الشرك والمشركين آمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون